Гафу үтенәбез. Кичерергә язсын барыбызны да. Ачуланып китмә, Венера Солтангәрәевна. Шулай гомерең алдан өзелгәнгә. Тыныч йокла. Дорогие друзья, уважаемые коллеги, очень сложно говорить, буквально в двух-трех словах. Учитель с большой буквы, столько поколений она учила, сколько выпускников. Она любила детей, она любила коллектив, работала в этом коллективе. Прекрасный учитель, начальник классов, общественный деятель, потому что она практически везде была одна, принимая участие. И вот как раз вырастила свою дочь. Жить-то жить. Вот то, что произошло вчера, описать невозможно. Вписать нормальную человеческую логику невозможно. Поэтому простите нас, Венера Султангареевна, от многочисленных учеников, от ваших коллег, от педагогического сообщества республики, от Министерства образования и науки нашей республики. Еще раз выражаем благодарность вашей семье, Венера Ханым, вам, вашим родственникам. Желаем вам терпения, главное терпение, здоровья. А вам спокойного сна. Урныгыз җәннәттә булсын. Урыныгыз җәннәттә булсын, я Рабби, бер кадер. Калганнарга сабырлык, исәнлек. Менә шул. Әгәр дә кеше Аллаһка ышанмыйча, тәкъвалыкта яшәмәгән булса, ул җавапларны белсә дә җавап бирә алмый. Җаваплар гап-гади, сораулар гап-гади. Раббың кем? Кемгә табындың? Пәйгамбәрең кем? Динең нинди? Һәм дә инде шуңа күрә без үлгәннәрне җирләгәндә сорыйбыз Аллаһтан: "Я Раббы Аллаһ, исап-хисаплар, сораулар җиңел узса иде", диеп. Хәзер Венера апаның рухына бу зиратта ятучы мөселман кардәшләребезнең рухларына багышлап әзенә Коръән укыйбыз һәм багышлап дога кылабыз. Она рядом со школой, она две смены всегда там работала. Последние 10 лет, я знаю, она, можно сказать, со школы не вылазила, что там была всю жизнь. Она всегда работала в школе? Всегда в школе. Она первой. Школа и была ее жизнь? Школа и была жизнь, можно сказать, да. Дочка уж подросла, замуж вышла, свои дети. Подскажите, вот вчера, когда вы узнали об этом, первый может быть? Ну, первый сначала уж как-то не поверил, до последнего хотелось как-то вот надеяться на лучшее. Потом уж сообщили нам, что так-то так, телефон там подруга взяла. Скажите, какой жизненный ее поступок вам больше всего запомнился? Ну, человечность, то, что детей любила она, и профессию себе выбрала хорошую, любящую. Вот. А обычно уж Не думаешь так, про таких поступках. Ученики Хорошие. Были для нее больше, чем ученики, то есть как свои дети? Ну, она любила школу, в школе работать, значит, и детей любила ее. Так, не жаловалась, что могу сказать уж. Но какие-то проблемы, может быть, волновали ее там, детские, там, школьные уж. Ну, как все уж обыкновенно. Менә ул кечкенә чакта нинди иде, нинди бала иде ул? Ну, кечкенә вакытта әйбәт бала иде, зур семья. Кечкенә инде ул безнең кечкенә сеңелебез, безнең анарак бер апабыз, тагы бер сеңелебез бар иде анардан олырак. Мөгаллим һөнәренә кечкенәдән тартылдымы? Әйе, мөгаллим булып уйныйлар иде менә сеңелләр белән. Безнең апа мөгаллим иде олырак, ул инде 43 ел укытып, туган авылыбызда математика укытып пенсиягә чыкты бүгенге көндә. Әлхәмдүлилләһ, сау-исән, бүген килде менә авылда. Семьяда инде безнең ике укытучы иде. Иң олы апа да, иң кечкенә менә сеңеле бу Венера. Ну, скажите, вот какие чувства сейчас вот вас одолевают? Ну, На татарском можно. Кайгы инде, түзәбез, без мөселманнар теге намаз укучы, практикующий мөселманнар, Аллаһның тәкъдире дип кабул итәбез. Тыныч, шулай язган, шундый бәрәкәтле көннәрдә, менә иртәгә безнең бит инде мөселманнарның гает. Шисен, шул дөньядан, дөньядагы әйберләрдән без дә азат түгел, инде дөньяда нинди проблемалар бар. Менә безнең гаиләгә дә кагылды инде ул, алай. Thank you.